Гаилә ныклыгы, ил ныклыгы, ныклы гаилә нигезе кора алу бәхетнең нигезе. Яшел Үзән районының Бәшик авылында яшәүче Сәлимхановлар бәхетле гомер кичерә. Салих абый белән Фәймә апа үрнәк гаилә кору серләре турында безнең иҗат төркеме белән дә уртаклашты. Фәймә белән Салих Сәлимхановлар гаиләсе Бәшик авылында үрнәк һәм затлы нәсел буларак билгеле. Evet, razı toruldu. İşleri koşu kilmedi. Yaşım yaşadı. Yaşım deyip yaşadım, bek buldurasım kildi. Bütün evine matur etsem kildi. Bağlarını matur etip üstüresem kildi. Üstlerden 3 kız. Okuttu kızlarını. Әтисе тимерче булган Салих кичкенәдән эш арасында чыныгып үскән. Заманасына күрә техника белән кызыксына башлый, шофер таныклыгы ала. Эше бар, яше җиткән күз матур кызларга да төшә башлый. Yaratmadım inanı öyle. Taş kızı yarattı. İptaş kızın. İnsan yani. Sonya kilmegen sana. Tili. Kili durumda. Мен бармадым бит Бәшиккә, син жерден авылга төшеп. Gezire. Ходай язгандырынды. Менә күпмәгенә күрдем мен. Ничектер шоп кетті күйеуге дә чыктым. Риза булдым инде, шофер имеш, ул вакытта шофер җегетләр әйбәт бит инде. Яхшы күренә, бик белемле. Җегет машинада йөри имеш. Гаиләне мин бер зур киме белән чагыштырыр идем. Андагы кешеләрнең берсегенә төшсә дә киме чайкала башлый. Тормыш диңгезендә киме белән йөзәр өчен тырышлык, сабырлык кирәк ди Фәймә апа. Яхшы булый булгасын, сугышман, талашман, кешегә ишетерлек итмәгән, өйдә белән ул тавыкка шылтырамый, аны ишән чыгармаган. Bütün авырлыкларны бергә җиңәргә тиеш дип җепли хатынын Салих абый. İnsanlık, tırstırmış, iş yaratıp, muhabbet bile yaşasınlar. Икесе дә 90 яшьне тутырып, 100нче дистәне баклый башласалар да, балачак хатирәләре, яшьлек еллары бүгенгедәй хәтердә. Бүтән кешесе якын. Авылда да күндем яратам матур, безнең кармыш зур бит. Бу Бәшик авылы кичкенә. Менә күндемне якын шул, авыл туган авылма караганда бу якынрак хәзер. Иптәшем монда, балаларым да туган, монда үскән. Безнең урамда 44 йорт иде, ә хәзер нибары 22, әле алар арасында яшәми торган буш йортлар да бар ди Салих абый авылның гөрләп торган чакларын сагынып. Tırmış türlü çabuğun bu. Әнә шулай пар күгәрчен кебек бер-берсенә терәк булып, балаларының, оныкларының игелеген күреп, Яшел Үзән районының Бәшик авылында яшәп ята Сәлимхановлар гаиләсе. Мөршидә Җихан, Таһир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары.